planlar? Яңа елга кадәр нинди эшләргә планлаштырасың? Интервью. Ләкин минем интервью ул жан таләбе. Мин авырып ятканда төшләремә гел интервью алуым керә. Имеш мин Венера Ганиева белән утырам интервью алып. Менә шундый төш керде миңа. Провокацион сораулар сиңа нәрсә бирә? Мин башта ул сорауларны бирмим. Беләм бирмәгәнеңне. Син ул сораулар белән эшләргә бик яратканыңны да беләм. Алар сиңа нәрсә бирә? Кешенең акылын беләсем килә. Менә күп кеше шуны аңламый. Журналистның эше сорау бирү. Синең эшең җавап бирү. Сиңа нинди генә сорау бирсәләр дә син җавап бирергә тиеш. Шунда чагыла инде кешенең акылы. Ул аңа ничек җавап бирә? Шулай бит инде. Син шул сорау белән кешенең никадәр зиһенле һәм никадәр фикерле булганын ачыкламакчы буласың. Әйе, кешенең акылы белән. Димәк, синеңчә акыллы кеше нинди генә провокацион сорау бирсәң дә, ул сораудан җайлы һәм шума котыла алачак. Әйе. Менә Әлмәт театрының популяр артисты Мәдинә килде бит инде. Мәдинәгә Сөембикә журналында әйткәннәр. Ул минем янына килде Курайга. Кем янына барганын беләсеңме дигән. Ул әйткән, беләм дигән. Мин соңгы вакытта шулай эшли башладым, килгән кешегә сорауларны бирәм. Менә шушындый сораулар була. Кайсысы сиңа ошамый, сызыба. Сыза да ата. Хәзер мин менә ниндидер бер әсәрне укыйм икән, бер шагыйрьнең, мәсәлән, мин шундай әйбергә кереп киттем. Шагыйрьнең әсәрләрен укыйм икән, шигырьләрен. Анда миңа менә моннан сораулар тулып ята. Эченә кереп. Җырчыларын тыңлаганда. Җырчыларын тыңлаганда да. Сиңа үпкәләп калган кешеләр күп. Бар. Зөлфирә Зарипова. Камал театрының популяр артисткасы. Миңа килде, бөтен дөньясын сөйләде. Театр училищесында безне өйрәттеләр нинди точкаларга басарга. Мин аларны әйтмим хәзер, чөнки минем эшем ул. Шул точкаларга басасың, кеше ачыла. Ачылып китте, соңына шап ябылды, ләкин интервью беткән. Һәм миңа әйтте, бүтәмисегә килми. Син язганнан соң әңгәмәләрне әңгәмәдәшеңә күрсәтмисеңме? Яртысын сызып атырган булышлар. Бу бит журналистика этикасын таләбе. Күрсәткәнем юк. Бу синең эш принцибың шундый. Һәм сиңа Һәм әңгәмәгә мине килгән ризалашкан кеше белергә тиеш. Мин үземне теге зурга куеп утырмыйм. Мин бит хәзер әйтмим, мин Кеше килгәндә шуңа риза булып килергә. Кеше килгәндә белергә тиеш кем янына килүен. Әйе. Кайбер кешеләр миңа рәнҗегәннәрдер дә. Мин аны беләм. Мөхәммәд Мәгъдиев белән мин ул вакытта җыеп бармыйдыр, үләр алдыннан Татарстан яшьләрендә шундый язма урнаштырды. Кемнәрне рәнҗеткән булсам, гафу үтенәм диде. Гафу итегез. Һәм менә мин дә Нурулла хәзрәттән сорадым. Курай радиосы аша, мин эфир аша гафу үтенә аламмы? Мин бит инде аннан ничә еллар эшлим. Кемнәрнедер рәнҗеткәнмен икән? Мин бит адәм баласы. Фәрештә түгел. Гафу итегез дип, итә аласың диде. Шуңа мин Инстаграм ашыда сорыйм. Мин кемнедер рәнҗеткәнмен икән? Мин гафу үтенәм. Гафу итегез мине. Мин адәм баласы. Гафу үтенү синеңчә кимчелек түгелме? Нәкъ бер кеше гафу үтенгән кешене түбәнсенгән дип уйлый. Ул бик тәкәббер кеше, мин тәкәббер түгел. Тәкәбберлек аркасында Газазил, өстә күктә иде Газазил, шәйтанга әверелде. Такташның шул турда шигыре бар, поэмасы. Шәйтанга әверелде. Тәкәбберлек аркасында Аллаһ Тәгалә әйтте: "Адәмгә сәҗдә кылыгыз,
Adem'e secde kılı, Allah'ı Teala secde kılı idi. Adem Ka'be kibik, mine biz Ka'be'de harikatiz, ne kıblabızın yanında bu yakta. Ne kıblaya yığılabız, hebit Allah'ı Teala secde kılabız. Secde kılığız dedi, ferişteler yıkıldı, Gazazil yıkılmadı. Niksin yıkılmıyorsun? Miyandan eybeterek dedi. Niçin? Çünkü o balçıktan yaratılgan Adem, emin uttan. Hem şunun arkasında Gazazil İbliske eğlendi. Tekabbürlük. Tekabbürlük bir güzel sıfat. Miyandan korkam. Allah Teala saklasın. Tağın nerseden korkasın? Ölümden. Neçe yaşa kadar yaşasın ki? Bana ana ulağanım yok. Esin berilgen kengeçlere kulak salasın. Koyga taşıvımı gitere kengeçler. Onda vakitte biz kişiye kengeç biriyle aşağımız. Bu da naşar sıfat. Tımlarga kirek. Kişini. Kişi sana şaltırattıyken demek anın silerge kişisi yok. Sen kengeç biriyle aşıkma.